Кешеләр инде бик күп гасырлардан бирле вакыт машинасы уйлап табарга хыялланганнар. Кызганычка каршы, бүгенге көнгәчә әлеге могҗизаны берәүнең дә кешелек дөньясына бүләк итә алганы юк әле. Әгәр дә безнең карамакта вакыт машинасы булса, без бүген җиңел генә Юсуф һәм Зөләйха мәхәббәтенә дан җырлаган Кул Гали белән очраша алыр идек. Легендар Идгәй дастанындагы җырчы Субраның җырларын тыңлар идек. Я булмаса җиңел генә киләчәк заманнарда яшәячәк бөек җырчыларыбыз белән танышыр идек. Тик шулай да бүген безгә үз замандашларыбыз якынрак. Чөнки алар нәкъ менә без әйтәсе килгән сүзләрне әйтәләр, нәкъ үзебез кичергән хисләр турында җырлыйлар. Алар бүгенгеләр, алар безнекеләр. Yolu tigez basu tügel jingelgene atlab terge yalgız kalga şu terelmi kunel berge jingel tırmış gider Сәүдәт бакчасыннан Ходай биргән җимеш.
Сагыштан барны дарлар Тик бәхетлеләргә насип була Сиген ярлар белән калулар Сабырлыкның төбе сары алтын Алтыннарын аның кем җиган Йөрәкләргә сыймас хисләр була Күз яшьләрен әле кем тыйган Сабырлыкның төбе сары алтын Алтыннарын аның кем җиган Йөрәкләргә сыймас хисләр була Күз яшьләрен әле кем тыйган Якташлар янына Хаман күңел тарта Үзләре Газиз туған яққа Қайтып келелі тағыны да Әнше қуарылар яуа Қышта жиле сауа Жилі көтере қуарылы бұранны Қаман сені күтәм Қазір ялғыз өтәм Әлік біргә үрген ұрамны Қаман сені күтәм Қазір ялғыз өтәм Әлік біргә үрген ұрамны Алыда демем, гүлді демем Бақшамыда бар көк сирен Шәшегіне қарап тұймын Гүл көзлерін көк сирен Беркендә керә алмас арага Авырлы кисә дә бүләребез Дошманнар төсипсә дә ярага Син минем йөрәгем түрендә Тормышым аягы син генә Яшәүгә көч биреп яшисең Бары тик син генә Сезде